Келген шақта башқа ауырлық, жетпей қалса күшек сабырлық. Сіздермеше ярдәм икәнсез, сіз мин күргән кеше икәнсез. Сіздермеше ярдәм икәнсез, сіз мин күргән кеше икәнсез. Укып дөнья тануны, бәхтебезне эзләп табуны. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез мин сабыр кеше икәнсез. Зур ышаныч белән көткәнсез, сез мин сабыр кеше икәнсез. Hürmetli укытучылар, сезне һөнәри бәйрәмегез белән чын күңелебездән котлыйбыз. Сезгә Кырыштай нык сәламәтлек, Бәхет, шатлык, куанышлар, сабырлык. Рәхмәтле һәм сезне хөрмәт итүче укучылар телибез. Аллаһ Раббыбыз сезгә бәрәкәтле, хәерле, сау-сәламәт гомерләр бирсен. Амин. Бәйрәмегез мөбарәк булсын.